Тормыш үткән сайын кеше үзенең үткәненә борылып карый, кылган гамәлләренә бәя бирә. Исерек созылганнан чыга алмаганнарны алда бары караңгылык көтә. Статистика мәгълүматлары буенча республикада руль артында спиртлы эчемлекләр кулланучылар саны елдан-ел арта бара. Безнең җирлектә дә бу сан куанырлык түгел. Узган ел 86 кеше алкоголь кулланган хәлдә тоткарланган булса, быелның ел башыннан бу сан 11. Район җирлегебездә ел башыннан барлыгы 10 кеше рөлдә эшеп идарә иткән өчен тоткарланды. Буларның протоколлар беркетмәләр төзелде. Буларның эшләрен суд караячак. Тонировка операциясы булып алды. Тонировка операциясы буенча район җирлегебездә 5 кешегә протокол беркетмә төзелде. Тонировка салдырылды һәм трибунага берилде. Юк бит әле. Сигарет кына. Провола булмай килеп бит әле. Сиңа башка эш бирергә ярамый. Параваны иртәгә даже киреп алар димнәр шуннан. Әйдә мине нигә кунакханәгә алып куйды да ничә сутканы тагыл утырып куясың. Сигаретка гына бара димнәр. Нерсе oyuna kiriş boşa жүргә куркасың. Шаман табып. 8 тапкыр күп. Протокол 16 яшьтән 18, 22. Бу көннәрдә Мөслимдә җәяүле операциясе да барды. Әлеге чара җәяүлеләр катнашында юл транспорт вакыйгаларын булдырмау максатыннан оештырыла. ДАИ хезмәткәрләре җәяүлеләргә юл бирмәү фактлары буенча да эшне көчәйтте. Рейдлар вакытында җәяүле кичүендә җәяүлеләргә юл бирмәгән бер шоферга, юлны дөрес урыннан чыкмаган 2 җәяүлегә административ беркетмә төзелде. Бу операция вакытында 4 кешегә җәяүләргә юл бирмәгән өчен беркетмә төзелде. Моның штрафы 1000 ярым 2000 ярымга хәтле һәм 5 җәяүлегә төрле җирдән юл кылып чыккан өчен беркетмәләр төзелде. Юлларда карай бирсеннәр иде, юк иминне хәрәкәтләрен төгәл итәсеннәр иде. Алкоголь кулланып тоткарланган шоферлар эшүнең сәбәбен аңлатырга, ДАИ хезмәткәрләрен юмаларга, җәзадан котылырга тырыша. Күпләре инспекторларны эчмәдем дип антлар итә, алдалый башлый. Һәм менә искилеләр мисән шуңа астралер тупрак транспорт средства. Өрлек барайм. Күрешкән микән бу көндә допустим 0,60 миллиметр бу. Сколько сама копия получила? А? Отказался от мапы? Все видео. Я не управлял транспортом, я на пассажирском сидел. Если алкоголь, если не катаюсь за рулем. Вы же не даете? Сработка надо. Сколько? 2. Я умру от 2 литров. 2 бутылки. Я умру от них. Я ждал друга. Не надо было кататься. Я не катаюсь. Катайся что? Как катаюсь я на пассажирском сиденье сижу. Видео. Ноль бүтін 724 миллиграмм bu boğumdan normalden bir kutka kum. İşgal giriş bir dürüg aramayın beni. Бере бәйрәм җитсә, кеше иң кадерле нәрсә әйтеп өстәлгә аракы чыгара. Җитми калгач машина руль артына утырып, янәдән кибеткә юл тота. Спиртлы эчемлек кулланганнарны ДАИ инспекторлары күп вакыт кибет янында тоткарлый. Подпись поставите на стороне управления транспортным Нет, средством? не поставлю. Вот видео, я отказался, хорошо? Нет, не отказался, я проеду, все. Это не проехать, а это протокол об отстранении Нет. от управления транспортным. Я вас отстраню от управления транспортным средством. Подпись поставите? Это отстранение. У вас запах алкоголя, я поэтому вас отстраняю от управления транспортным средством. Ну, у вас же есть сотрудник. Нет, отстраняю. Вы подпись поставите? Нет, я транспортную средство не дам никому. Ну, вы сейчас забирать будете машину, что ли? Да. А? Куда забирать будете? А где? Сегодня, допустим, Машину давайте не забирайте. Я барабыз енді білінсіға. Барабыз. Изгай. Не, 0,94. Там 2 и 1,94 показал, и 0,94 показал. Нет, я там. С этим приложением не согласен. Мы сегодня больницкая барасмадим, больницкая армада. Отказались под видео с направлением на медосвещение. Сега парата 12-26 сейчас bir Кооперативский федерация буенча протокол төзелде. Кичке оннан соң спиртлы эчемлекләр сатарга ярамаса да, эчәм дигән кеше җаен таба. Алкоголь кулланган шоферларга көрәшү өчен телеграм-канал да булдырылды. Ләкин нәрсә генә уйлап чыгарсаң да, спиртлы эчемлекләр кулланган килеш рульдә йөрергә гадәтләнгәннәрне бу гына туктата алмый.
Спиртлы эчемлекләр эчеп руль артына утыручылар үзләре турында уйламасалар да, башкаларны куркыныч астына куюларын онытмасыннар иде. Спиртлы эчемлекләр бер кайчанда гаиләне һәм якыннарны алыштыра алмый, шуны онытмагыз. Башкаларның хаталары сезгә үрнәк түгел, сабак булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.